Хөрмәтле Нуратлылар, берничә көннән без яңа 2019 елга аяк басабыз. Узып баручы ел безнең өчен динамик үсеш елы булды. Без үз алдыбызга куйган бурычларны үти алдык. Районның социаль-экономик күрсәткечләре халкыбызның тормыш дәрәҗәсен яхшыртырга шартлар тудырды. Районда эшмәкәрлек үсте. Ул халыкны эш белән тәэмин итүгә булышты. Имин тормышыбыз нигезендә милләтара татулык булды. Республика җитәкчелеге ярдәмендә торак һәм социаль объектлар төзү, инфраструктура бурычларны хәл итү, зур тәрбияви программаны тормышка ашыру халкыбызда киң яклау тапты. Узган елда салынган ныклы нигез безгә яңа елга зур планнар белән аяк басырга реаль мөмкинлек бирә. Мин ышанам, Нуратлылар тормышыбызны яхшырту хакында бердәмлек һәм тырышлык белән үсеш темпы тагы да арттырырга әзерләр. Чын күңелдән һәммәбезгә бу елда уңышлар телим. Яңа ел, яңа өметләр тулы гаилә бәйрәме. Ул һәр йортка яңа шатлыклар, бәхет, именлек, матур диятләр алып килсен. Яңа ел белән, кадерле дуслар.